Авылны яшәтергә тырышкан җитәкчеләр аз түгел, алар тырышлыгы белән бик күп күренекле шәхесләрнең яшел бишеге авыллар яңа сулыш ала, яңара. Яшелүзән районының Бәшек авылына быел 810 ел тулды. Бәйрәм тантанасыннан Мөршидә Җихан репортажы. Һәр бер авылның үз тарихы бар дибез. Менә Бәшек авылының тарихының да риваяты булайрак. Бәшек, Әншек, Яншек исемле агай-энеләр бирегә килеп урнашканнар. Урын әз булгач, Бәшек дигәне биредә калган, Әншек белән Яншек дигәне күршедә Кармыш һәм Әлмән авылларына нигез салган. Быел галимнәр Бәшек авылы тарихын кабат өйрәнеп, анда татар укымышлысы Минхаҗетдин Җәбәли туын ачыклады. Авыл ел язмасы шөкер дәвам итә. Моңар Татарстан милли китапханасының хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Раиф Мардановка бик зур рәхмәт, Ирек Габдулхаевичка бик зур рәхмәт. Олар шул кул язманы табып, безнең телгә күчереп, китап итеп чыгардылар. Инде бу безнең өчен бер Аллаһның зур нигъмәте, зур рәхмәте булсын. Безнең бит әле Бәшек авылы шунысы белән дә үзенчәлекле безнең бөек шагыйрьбез Габдулла Тукайның сөекле апасы Биби Саҗидә апа бит Бәшек авылында яшәгән соңгы елларында. Аның битендә кызы Өммөхәния Бәшек мәктәбендә укытучы булып эшләгән. Менә алар җирләнгән Биби Саҗидә белән Өммөхәния җирләнгәннәр безнең апалар Бәшек авылы зиратында. Менә анда барып алар рухына дуа кылдылар, шулай ук изгеләр рухларына дуа кылдылар. Авылга нигез салучыларга дуа өмет иткән әрвахлар рухына корбан ашы уздыру да саваплы гамәл. Әлбәттә, без бүгенге көндә күп әһәмият биреп тә җиткермибез шул. Безнең күп авылларда да мондый әйтик һәйкәлләр, мондый тарихи урыннар бардыр. Ләкин инде иншалла менә шушы хәрәкәтләр алып бару әйтик бу безнең районыбызны да байыта, Татарстаныбызны да байыта, һәм үзебезнең асыл тарихыбызга кайту, бу инде безнең яшь буыннарга да бик зур бер дәрес алырлык. Авыл күрке мәчет дибез, аның манарасы ерактан ук күренеп, авылга иман нурлары иңдерә. Илә намазынан соң халык үзәк мәйданга юбилей бәйрәменә юл алды. Бәшек авылы халкына тагы бер тапкыр сәлам тапшырып, айткан кунакларга шулай ук әйдәгез түрдән узыгыз дип, бүгенге бәйрәмне сезнең белән бергә башлап җибәрик. Бәшектә ел сайын диярлек авыл халкы өчен бәйрәм оештырыла. Быелгысы аеруча истәлекле. Бу бәйрәмне оештыручыларга рәхмәт. Туганнар белән, дуслар белән, авылдашлар белән очрашасың. Барысына да исәнлек, саулык телим, тыныч тормыш телим, ил көннәребез тыныч булсын. 72 елдан бирлек таныш Бәшек белән мин анда кунакка кайтып йөрдем. Аннары менә иптәшем белән танышып 50 ел бергә торабыз инде шул Бәшектә. Бәшек бик халыкка бик әйбәт. Үзәктә бәйрәм мәйданы булса, бер бишмакта милли ашлар тәкъдим иткән Бавырсак пәрәмәч остаханәсе. Пешекчеләр кем соң? Исемегез? Венера. Венера? Альбина. Альбина белән Венера менә безнең хәзер кызларга тәмле иттереп кияү пәрәмәче әзерләргә өйрәтәләр. Алар инде перчаткалар да киеп куйдылар, матур итеп алъяпкычлар да киеп куйдылар. Нәк үзебезчә халыкчан алып бара дип мактады авыл халкы концерт программасы белән килгән Татарстан Республикасының атказанган артистлары Динә һәм Рафаэль Латыйповларны. Бер күрешү үзе бер гомер. Күрешеп, аралашып яшәүләргә ниләр җитә. Авыл тоткасы кем дип уйлыйсыз? Әлбәттә көтүче. Әнә бит чыбыркысын ничек шартлата. Тагын бер ремис. Оештыручылар актив авыл эшчәннәренә бүләкләр тапшырды. Бәйрәм барышында төрле мавыктыргыч уеннар да уйнатылды. Авылда авылча ялындырып торучы юк. Мәйданда гыш килүчеләр Бәшектә яшәүчеләр санын 5 тапкырга арттырды. Бу исә күрергә теләп, хөрмәтләп, тирә-күрше авыллардан кунаклар да килгән дигән сүз. Алабугадан Айдар авылына күчкә кайттык. Бәшек авылында авыл бәйрәме була дип ишеткәч, бик күрәсе килде дә менә җыелып, балалар белән килдек бәйрәмгә. Бик күңелле, көне дә бик матур. Рәхмәт инде шундый бәйрәмне оештырган кешеләргә. Авылны яратам дип калатлап кына аны исбатлап булмый. Яратасың икән анда яшәргә кирәк. Шул очракта гына анда хәрәкәт, тормыш бар. Менә сизелә, килеп чыкты шундый җитәкчеләр, әйбәтләр.
Біраз ғана көтеріле башлады. Біз де помогать етеміз, конечно. Вот. И алда сизеле, менә бұл ұшырашулар бик помогать етті. Потому что менә бүгін хазірет айтты. Тарих, ауылның тарихы бар аңды. Ауылның тарихы болсын үшін, аңғара обязательно кішілер керек. Потому что кішілер білмесе, кішілер білмаса, тарих білмей біте ол тоже. Аның тілі де біте, дini де бітірге может. Вот. Шуңа күрә кішілер қайтып, жүріп, ұшырашып, сөйләшеп, күрешіп, конечно, бик әйбәт әйбер, бик мөһим нәрсә. Мөршидә Җиһан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Яшел Үзән районыннан.